2, 1. Ура! Яңартылган юлдан беренче булып үзебездә җитештерелә торган Аурус һәм КамАЗ машиналары уза. М7 трассасының бу өлешен ярты ел эчендә төзекләндерәләр. 11 чакрым юл танымаслык булып үзгәргән. Сегодня очень знаковые события для этой территории. Вот обновленный участок дороги, самый сложный, самый аварийный. Развитие любого региона страны будет зависеть от транспортной инфраструктуры. Вот те технологии, которые здесь использованы, они самые современные. Республика Татарстан на сегодняшний день является... Татарстан Россияда икътисади яктан зур үсеш алган төбәкләрнең берсе. Автомобиль юлының мондый әһәмиятле өлешен төзекләндерү бу алдынгылыкны саклап калырга мөмкинлек бирәчәк. Бу М7 трассасының Ижевский һәм Пермь юнәлешендәге өлеше. Моңа кадәр 2 генә полосалы булган юл хәзер 4-легә әйләнгән. План буенча эшләр киләсе елда гына тәмамланырга тиеш була, әмма юлның әһәмиятле булуын исәпкә алып, тизрәк эшлиләр. Эшләр майның 2021 елда башланды. Бу объектта 200 кешегә хәтле эшләделәр. 50 техника, юллар имин булсын өчен 30 километр барьерное ограждение куелды. Дәүләт әйләнәсе бу юлдан 9000 ярымнан артык автомобиль үтә. Төзекләндерүгә кадәр юл транспорт хәрәкәтләре дә күп булган. Куркынычсызлыкны тәэмин итү өчен юлда шактый эш башкарылган. Хәзер ике яктан килүче машиналар бер-берсе арасында кисешмәячәк. Алар менә шундый металл коймалар белән шикләнеп куелган. Моннан тыш 300-гә якын куелган юл билгесе дә иминлекне тәэмин итәчәк. Юлны төзекләндерүдә заманча технологияләр кулланылган. Аерым игътибар чыдамлыкны арттыруга. Климатических особенностей для каждого региона. Асфальт төслеге төбәкнең һава шартларын һәм бу юлдан күпме машина үтүен исәпкә алып сойланды. Ком, вак-таш, цемент һәм башка бик күп материаллар кулланылды. Юл 3 торак пункт ашада уза. 6 автобус тукталышы бар, светофорлар да куйганнар. Менделеевский районыннан Илгиз Шәкүров, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.